Элек шибарстарский трикотаждан баш тартады рей. Хәзер шибарстарский трикотаж ул трендта. Бер үзебездә булган нидер гынахлы гамәлне без алып куйык, һәм шуның урынына бер савапны эшне куйык. Моның өчен миңа нәрсә эшләячәк? Миңа хәйт төшәчәк моның өчен әлбәттә. Ләкин Assalamu alaikum, muhtaram din kardeşler. Nihayet biz Ramazan ayının ikinci dekadasına, yani ikinci 10 günlüğüne ayak bastık. Şulay bitin değil mi? Hem indi biz kabattan yardım ettiğinde hem bizden bugünkü sıralarga, bizden onlar ezmez bulsa da jiyildi. O sıralarga bizden yardım ettiğinin imam hatibi Rafiz Hazret Sayfullin cevap verir deyip men ümitleniyorum indi. Assalamu alaikum, Rafiz Hazret. Алейкум. Роберт абый, бик зур рәхмәт. Киләсез гел безне истә тотасыз. Без инде сезнең подписчикларыгызга нитеп тә биткәндер инде теге күзләренә гел чагылгач арып та биткәннәрдер инде алар минем монда булудан. Ләкин инде килүегезгә рәхмәт, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Әйдәгез, нинди сораулар бар? Ничек итеп җавап бирибез? Иншалла файдалы булсын. Тапшыралыбызны карарга Аллаһ насыйп. Bunda indi, менә мәсәлән, беренче соравым дирәм. Сораның беренчесе дип язып куйдым мен аны. Уразаны 2-3 көн рәттән ифтарсыз тотырга ярыймы? Буладыр инде улаймы? Ярыймы аны тотырга? Сорау әлбәттә тарихка таянып бирелгәндер, күрелгәндер. Нигә дип әйтсәгез, чөнки пәйгамбәребез заманында пәйгамбәребезнең шундый гадәте булган. Ул рәттән берничә көн сәхәрсез, ифтарсыз, димәк инде уразаны ачмыйча, безнең татарлар шулай дип әйтә, уразаны ачмыйча 2 көн, 3 көн рәттән ураза тоткан. Ләкин бу пәйгамбәребезгә хас булган бер гыйбадәт. Чөнки пәйгамбәребез әйткән, мин йоклаганда да күңелем йокламый. Гел йөрәгем зикр итә дип әйткән хәдисләре бар. Шулай ук инде Аллаһ Тәала мине үзе ризыкландыра, үзе тупландыра. Димәк, ул ризыкка да бик мохтаҗ булмаган. Аның дибәк инде шундый ризык ашау дигән кирәклеге дә булмаган, ләкин инде ул утырып ашаган һәм инде менә бу уразаны 1 көн, 2 көн, 3 көн рәттән ифтарсыз тоту бу махсус пәйгамбәребезгә багышланган әйбер. Әлбәттә без голодание дигән әйберне беләбез һәм инде кайберләребез теге эффекты ныграк булсын дип кайберләр нәрсә эшлиләр? Ифтарсыз түгел, ифтарны сынгарак эшлиләр. Мәсәлән, мин әле авызны ачмыйм, казан бара, авыз ачмыйм, Игә кайтам, таравих укыйм, аннан соң утырып, мәсәлән, гаилә белән ашыйм. Бу фикердән без нидергә тиешбез, ирагайырга тиешбез, арынырга. Нигә дип әйтсәгез, чөнки пәйгамбәребез әйткән, ифтар белән ашыгыз дип әйткән. Димәк, вакыты килде, нәкъ шул ук сәгатьтә җимеш булсынмы, суетымы булсынмы, без инде ифтарны ашырга тиешбез. Аннары теләгең булса, үзеңнең нидер диетаң, программаң булса, тренировкалардан соңында алдан яки тренировкалардан соң. Әгәр дә син интервальный голоданиедә икәнсең, тренировкаларың икән, ничек карамасаң, син ифтарны вакытында кичкенә җимеш белән яки суетымы белән генә булса да ашарга тиешсең. Бу синең өстеңдә булган бурычың һәм бу динебез буенча каралган. Бу ифтар белән ашыгу дигән әйбер һәм моңарда иншалла Аллаһ Тәаланың бәрәкәте һәм пәйгамбәребез вәгъдә иткән савабы булачак. Менә нәрсә дидегез, интервальное голодание дип, әйме? Шулай иштем. Бу бит инде медицина терминына керә бит инде, әйме? Шулай аңлый бит инде, әйме? Медицина, диетология дип әйтик инде, нутрициология дип бу инде безнең заманча фәннәр дип әйтик, заманча яңа принциплар барлыкка килде. Әйтәләр, көнне эштә курашасың, сәламәт буласың. Хәзер бүген көндә әйтәләр, завтракны калдырырга кирәк икән. Интервалы шунда 12, 14, 15 сәгатькә әйләнә икән. Һәм инде моны теге динсез, диндә булмаган кешеләр куллана. Һәм инде моны уйлап чыгарганнар һәм безгә нидер яңа заманча метод дип күрсәтәләр. Бу безнең нәкъ уразага туры килә бит инде. Менә безнең шулай сорау туды коллегалар белән. Кичә дип әйтик инде, әйме? Менә дини яктан һәм медицина ягыннан, дини яктан нинди файдасы бар һәм медицина ягыннан, ул файдасы бер үкме аның? Файда әлбәттә безнең кеше бит ике әйбердән тора. Берсе ул тән булса, икенчесе ул җан. Шулай бит. Рамазанның файдасы әлбәттә җанга да бар. Безнең дип әйтик инде ички, рухи ягыбызга, шулай ук инде тәнебезгә дә файда ураза әлбәттә китерә. Һәм инде монда артык нидер медицинага карарга кирәк түгел. Монда безнең үзебезнең тышкы кыяфәтебезгә карыйбыз да, без ничек уразадан соң кеше үзен җиңел тота башлый, ничек уразадан соң аның нидер җыелган теге шлаклары, ел буе җыелган шлаклары чыга, кешенең
башы яктырак, яхшы эшли башлый. Шуңа күрә без ул файдаларны үзебез күрәбез. Аны бүгенге көндә хәзер медиклар яза да аның турында, файдалары турында безгә киңәшләр дә бирә, ничегрәк уразасын яхшы тотырга, нинди анда баланс белка, углеводов, жиров дигән күбек инде, какой объем воды нужно пить дигән. Хәзер менә интернетны ачып карасагыз, аның турында бик күп кешеләр кызыксына, һәм инде хәтта диндә булмаган кешеләр дә моның турында ахыргы елларда яза башладылар. Кем дә кем әле уразага кермәгән, безнең тапшыруны күреп, тәүбә кылыгыз беренчедән, икенчедән нишләргә ураза тотып карагыз. Әйдәгез инде, татар булсагыз, татар булыгыз инде шунда. Без былтыр, әгәр дә инде караган булсагыз, без шулай ук Ярдәм мәчете белән, аларның имам хатиблары белән инде сез шулай кирәк. Ссылка в описании. Ссылка в описании монда бар. Монда мели, монда. Шул исәптән сездә барыгыз анда без лайфхаклар турында сөйләштек. Хәтерлисезме? Лайфхак 20-22. Быел 20-23. Нинди дә булса лайфхаклар бармы быелда? Бу бит безнең нинди еллар? Без бит хәзер нинди заманада яшибез? Менә шуны башлап кирәк. Без бит хәзер яңа реалияларга күнегәбез, өйрәнәбез. Шулай бит. Без хәзер на слуху дип әйтгәндә кулагыбызга гел нитә торган, ишетелә торган сүз импортозамещение дип әйтә. Ул да булса үзебезнең, безнең отечественный продуктны эшлибез, без үзебезнең тормышыбызда куллана башлыйбыз күбрәк. Элек чебоксарский трикотаждан баш тартадыр. Хәзер чебоксарский трикотаж ул трендта. Төрле безнең эшендемлар арасына хәзер чебоксар алга чыкты. Молодцы җегетләр. Без нәрсә эшли алабыз дин янында? Без можем эшләргә Рамазан аенда, менә бу Рамазан аеның фурсаты белән кулланып, импортозамещение түгел, харамозамещение дигән бер әйберне уйлап чыгардык әле. Менә монда хәтта безгә алкышлыйлар әле. Уразабызны тотабыз, әлбәттә аш һәм инде сусыз көн дәврендә яшибез, әмма дә ләкин гынахларны дәвам итәбез. Давай, по-честному, дөреслектә әйткәндә, кешеләр әгәр дә ки дип әйтгәндә, чыннан чын үзебезнең халәтебезгә карасак, ашыйбыз, ашамыйбыз, ичмибез, анда җинс мөнәсәбәт белән хатыныбыз белән кылмыйбыз, әмма дә ләкин нәкъ шул гынахларны кылган кебек без гынахларны дәвам итәбез. Менә бу Рамазан аенда без әгәр дә ки харамозамещение сүзенә күчсәк, бер үзебездә булган нидер гынахлы гамәлне без алып куйык, һәм шуның урынына бер савапны эшне куйык. Мәсәлән, акча җыю. Шулай бит, акчаны үзебезгә без бит татарлар нишлиләр? Акча җыярга яраталар. Моның өчен миңа нәрсә эшләячәк? Миңа хәйт төшәчәк моның өчен, әлбәттә. Ләкин ул чын барлык. Бу безнең татар булсынмы ул, мишәр булсынмы ул, урыс булсынмы ул, башка милләт кеше булсынмы ул, Аллаһ Тәгалә безне шулай яраткан, без үзебезгә артуыбызны телибез. Һәм без шул таләпчәнлегебез белән бергә шул укыраттан нишләргә мөмкин без? Садака дигән бер гыйбадәтне нитергә кулланырга тиешбез. Менә монда замещение жадности щедростью, харам ризыкны ашаудан, бу инде мәсәлән дуңгыз итен яки инде менә без уйлыйдыр, улым, хәзрәт кирәк, безгә инде менә бу харам ризыктан арынырга, хәләлгә генә күчергә. Мәсәлән, качан? Менә бүгенге көндә фурсат бар шундый. Рамазан аенда менә харам ризыктан арынып хәләлгә күчергә. Мәсәлән, 10 гадәтне түгел җамаат, 20-23 дидеңме? Бер елга бер булса да, ләкин сез бу үзегезгә бу харамны үзегездән алып куясыз да, моның урынына хәләлне куясыз да, һәм шул юлда тугры булсагыз, шул юлдан тайпылмасагыз, сезгә шул җитә. Киләчәк 24 елда иншалла исән-сау булсак, Роберт абыебыздан тагын бер лайфхак сөйләп китербез. Бүгенгә бер гынахтан гына арынсагыз, һәм шул бер гынах урынына бер саваплы гамәлне эшли башласагыз Рамазан аенда, һәм Рамазан ае биткәч, ул гыйбадәтне, ул изге эшне туктатмасагыз, дәвам итсәгез, 11 ай дәврендә киләчәк Рамазанга җиткәнче, шул сезгә җитәчәк. Әлбәттә безнең дип әйтгәндә тыңлаучыларга менә булай гынахтан савапка нитергә күчергә бәлки җайсыз булырды, шулай бит, кинәт кенә шулай. Кисек кенә. Шуңа күрә шундый тәкъдим бар, ул да булса инде нейтраль кинолар, мәсәлән, әгәр дә кинолар турында сүз әйтсәк, гынахлы, харам кинолардан арынабыз икән, без аларга теге хәзрәтләрнең вәгазьләрен тыңлап утырыгыз дип әйтмим. Бер нейтраль формада булган нидер кинолар, файдалы нидер фән белән бәйле тапшырулар карау, яки инде YouTube'ка җүнне сүгенми торган кешеләргә
язылып, аларның тормышлары артынан карау яки инде Инстаграмда Рафис хәзрәткә язылсагыз да каршы түгел. Шулай бит. Сорауларың биттеме әллә? Сорауларым бетте. Шул Бәрәкәт. җитеп тора, анда бит инде күпкә китәчәк. Шуның белән безнең бүгенге тапшыру, бу цикл дип атыйк инде, муразага Иншалла, башлаган. иншалла. Без Алла бирсә, иншалла икенче атнага да Рафис хәзрәт сез белән күрешербез. Пәйгамбәребезнең хәдисен генә әйтеп киттек иншалла. Без Әлбәттә. 10 ел дип 10 көн дип әйттегез. Миңа ул хәдис бик ошый. Пәйгамбәребез алейһиссалам әйткән, беренче 10 көне Рамазан аеның ул рәхмәт көндәре дип Әй, әйткән. Икенче 10 көне ул да булса мәгъфират көне. Һәм без шул мәгъфират көненә кадәр, димәк, Аллаһ Тәгалә безгә гөнаһларыбызны гафу итә бу 10 көндә. Иншалла. Һәм 3нче 10 көне ул да булса гыйтқу минан нар дип әйткән, ул да булса җәһәннәм утыннан ерагаю көннәре 10 көн. Шул көннәргә дә Аллаһ Тәгалә җитергә насыйп итсен һәм инде шул көннәрдә ураза тотып, иншалла гөнаһсыз сабый балалар күбе һәрберебезгә Рамазанның ахырына җитергә насыйп итсен. Гаетләрдә аерым тапшыру Роберт абый чыгарам дип вәгъдә бирде кебек. Шулаймы? Амин. Всё. Иншалла. Всё, гаетләр. Ассаламу алейкум. Гаетләр. Ассаламу алейкум. Ва алейкум сәлам.